Ел барышындагы бар бәйрәмнәр дә үзенчәлекле. Әмма туган көннәр, алар аеруча күңелгә якын. Әнде газиз әнкәңнең туган көне ул икеләтә, бәлки өчләтә дә күбрәк кадерлерәк. Чөнки җир шарында анадан якынрак, кадерлерәк, рәхимлерәк бала өчен кеше юктыр. Дип башлаганнар үз котлау хатларын Неверкино бистәсендә гомер кичерүче хөрмәтле якташыбыз Салихова Алия Исхак кызына багышлап якыннары. Улы Марат, килене Наилә, оныклары Айрат һәм Алина, кызы Гөлнара, балалары Ильяс һәм Эмиль. Екатеринбург шәһәреннән игезәк уллары Наил, килене Динара, оныгы Сафина, Раил, килене Юлия, оныгы Амир белән. Бүген алтындай кешебезгә 64 яшь тула. Димәк, 64 тапкыр бу җиргә ул ямьле җәйләргә аеруча назлылык, бәхет истәп яңадан туа дигән сыман. Әниебезнең гомере бер дә сикәлтәсез һәм авырлыкларсыз үтмәгән. Яраткан кулымны сынармын дигән Ходай Тәгалә. Менә инде әниебезне дә ул төрлечә сынады. Ни кадәр генә авырлыклар юлында газизыбызның очрамасын, ул гомердә дә сынмады. Чөнки аның янәшәсендә таянырдай якын кешесе, безнең бер көттәй кадерле әтиебез Мөнир булды. Икәү бергә, кулга-кул тотынып, алар бар тормыш сынауларын үтеп, безне, кадерле балаларын үстереп, белем бирделәр. Һәммәбезне дә олы тормыш юлына бастырдылар. Бик иртә әнием Газиз әтиебезне югалтты. Бары 59 яшендә пар канаты сынгач, кара кайгы бар гаиләбезне биләп алды. Ләкин төшенкелеккә бирелмәскә аңа бала оныклары нык ярдәм итте. Без бүген үзебез дә барыбыз да әти-әниләр. Ләкин барыбер әниебез янына кайтып, аның куенына сыенып, моң-зарларыбызны сөйлибез. Кайгыда да, шатлыкта да тик аның янәшәсендә юаныч табабыз. Йөрәгебезнең түрендә иң олы урын алган кадерле кешебез. Рөхсәт ит, синең алдыңда түбән генә башыбызны иеп, матур балачагыбыз, бүгенге якты көнебез өчен рәхмәт белдерергә. Раббым, безнең бәхетебезгә, шатлыкларыбызга куанып, уртак булган биеклекләрне алуга сөенеп, озын-озак яшә. Син яшәсәң, без дә мәңге бала булып калыр идек. Ул бар адам баласының олы хыялы. Без сине барыбызда нык яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Матур итеп яшисең син җирдә, үрнәк син безгә һәр эштә. Озын гомер сиңа теләгәндә амин диеп торсын фәрештә. Күз нурыңны бирдең безнең өчен, йөрәк җылың булды гел юлдаш. Шатлыгыбыз арта сиңа карагач, безнең өчен бәхет син булгач. Туган көнең белән барыбыз да әниебез, әбиебез сине котлыйбыз. Бәхет, саулык, күңел тынычлыгы Аллаһыдан сиңа сорыйбыз. Әни дигән сайын күңелебез талпына да күккә омтыла. Әнкәемнең кочагына кергәч, бар кайгы, борчулар омтыла. Әниләрсез якты дөньялар тар, матур көннәр моңсу үтәләр. Әни диеп телгә алган сайын йөрәкләр дә ныграк тибәләр. Газизыбыз, кыяш гомере сыман бирсен Раббым озын булганын. Сиңа диеп җырлар сайлап куйдык, хөрмәт, рәхмәтләргә тулганын. Хөрмәтле Алия Исхаковна, бар изге теләкләргә дә чын күңелдән кушылып, бала оныкларыгыз сайлаган матур җырны бүләккә тапшырабыз. Кабул итеп алыгыз. Иң матур җырларны сайлап алып килдем. Эштә уңган шушы кулларыңны җылысымда тыйдым кешемдә. Кулларыңа килем сәҗдә кылам, рәхмәт әнкәй барысы işimde. Ümideli ənkey kullarına
Yaşırmaşısın kar uğruna. Senin kullar jiteklerimine meşakkatli durmuş yoluna. Ümidelim key kullarına. Yaşırmaşısın kar uğruna. Senin kullar jiteklerimine meşakkatli durmuş yoluna. Durmuşu değil begesin yalğız kağı. Alışıtkandır indi kulların. Kullarına yal verirge diye üzüm şitti erkey kulları. Ümidelim erkey kullarına. Yaşırmaşısın kar uğruna. Senin kullar jiteklerimine meşakkatli kalkos yoluna. Ümidelim key kullarına. Yaşırmaşısın kar virgüsüne. Senin kullar jiteklerimine meşakkatli şıgındır yoluna. Bu yılda 4 yıllık yazgan idim. 30 yıl dayar kıdası savaşı bulup şeker Koliye Hanım'a. Onu benim eneyim kula. Benim eneyimden size koynar seni. Bugün ol eneyim zalda otura. Eney basar. Rahmet size eney basar. Bu alkışlar size. Tıpkı bilmez ana kullarına. Yansınıydı kayıken bu yarga. Altın karı belen ol heykelgen. Senin isimini o yarga. Kuşamı gelebilirge geledi. Kuşamı geledi. Yaşırmaşısın kar uğruna. Senin kullar jiteklerimine meşakkatli durmuş yoluna. Ümidelim key kullarına. Yaşırmaşısın kar uğruna. Senin kullar jiteklerimine meşakkatli durmuş yoluna.